Ребят, вот эту акцию проводит Министерство по чрезвычайным ситуациям Республики Татарстан. Носки скосолапить всем. Коленки прямые. Сейчас сделаем ногами фонтанчик. Спрячь пальчик. Фонтанчик ногами. Приготовились. Начали. Делайте. О, отлично, отлично, отлично. Qozon shaharida Nijniy Zarechye plyajida әлеге акция уздырабыз, көйнөргө айран деп аталабы, yüzürгө айран, научись плавать. Бу акцияның төп максаты итеп балаларны гомумән әтиәниләргә мөрәҗәгать итәбез инде. Балаларны әгәр дә көйнә белмәсәләр, көйнөргә өйрәнергә тиешләр. Обычно аквапаркларга җөридек. Быел менә шушында ялны күрсәтәсебез килде. Үзебезчә, авылча, үзебез чөнки шушылай су кайнап үскәнгә, балаларыбыз да шуны күрсеннәр дип. Пляж инде бүтән шартларга туры килеп бетмәй, чөнки без инде диңгезгә барабыз, башка пляжларда күргән бар, чагыштырып булса да әйтергә мөмкин. Пляж инде каралмаган, чөнки ауган агачлар, куаклар, пляжда миңа калса инде чүп. Россиянең 4нче баш каласы булган Казан шәһәре өчен пляж бик туры килми дип уйлыйм мин. Ата-ятага өйрәттеләр, һәм башына күтәргәнчик өйрәттеләр, аннары яхшы йөзәргә өйрәттеләр. Куркам, мин кешеләр өчен алар белән нәрсә дә була ала. Әйтәләр, без йөзә белмәдек, аларны коткарырга кирәк булачак. Чөнки кешеләр яшәргә тиешләр алар.